Бізге яңғына келіп қошылығыстарға һәм студиябыз қонақтары ұста Хужабикелер. Үфінен Зефирдан гүлләме эшле ұста Алху Гәрәеваны һәм Үфі районының Дорогин ауылынан келусе торт бішірі ұста Альбина Ханованы сәлімлейді. Хайырлы иртә кызлар һәм хайырлы иртә тамашасылар дип әйтәйек. Безнең менән буш кул менән генә килмәгән. Һәгәр шулай бит Альбина. Альбина ла алһуда, алһу менән уңгарак эшләп күрһәтербез. Ә инде Альбина безгә нимәләр алып килгән? Алып килдем бисквит, крем и пропитка. Тедә башлахак та була. Торт. Без нинди торт эшләйбез? Самый популярный торт это красный бархат. Кызыл бархат инде. Кызыл бархат. Бuna Ингурца алау подложка, онда халау эдгене крем и я башлай. Ну эдгене. И я башлай. Бuna я башлай бит инде. Күптән шөгыльләнә бундай эшләреннән. Мин 2 ел Зефирдан шешкеләр эшләйм. 2 ел. Әйе. Укып кайттым Мәскәүдә, Санкт-Петербургта укыдым, Уфада да укыдым. Хәзер үземдә кешене укытам бүтәннәрне. Шул Үй шартларында тимәк букет эшләргә була, Зефирдан гүлләмә эшләргә була име? әйе. Тәмле генә гөлләмә килеп сыга инде. Әйе. Полезный даже. Шулай. Файдалы. Файдалы гөлләмә. Әйе. Алһу менән без уның гүлләмә турында һөйләшербез. Альбин, нимәләр эшләйһең? Мин хәзер корж алдым. Коржды пропитывать итәм обязательно, ул сироп менән. Ну, нимә менән бугала пропитывать итәргә була инде. Варенье менән дә даже һау менән гына, шәкәр менән. Бездә Башкортостандың иң уңган кызларының бере Алху Гәрәева менән Альбина Ханова. Улар безгә тортты бидәү, Зефирдан гүлләмәде әзерләү буенча осталык дәресләр күрһәтәсәк. Игътибарыннан карагыз. Әйткәндә безнең студия телефоннары 295-92 шылтыраты. Һәм егәрленең улы етәү тидер дип кенә юкка әйтмәйдер бит Зефирдә тагай. Безнең Хужабикеләр бар нәмәгә өлгерә. Эшләргә лә, гаиләләрен каргала, заказга бына ошындай тәмлекәстәр, татлыкайдар эшләргә лә. Әйтәйек, Альбина, безнең әле һава торышы булган мәлдә һин шәп кенә әйтеп йып куйдың. Нимәләр эшләп өлгердең әле һөйләп кит әле. Бында коржды иң берсе пропитывать итәң сироп менән. Шаның крем һалайың. Опять корж, опять пропитка, опять крем. И шулай я. Бuna сироп менән эшләнгән. Атып алынган түгелдер дә инде. Юк, вис үдем эшләйм. Вис табигый. Дигә эшләгән. Әйе. Шәкәр менән һауды кайнатаһың да. И лимонный хут кушып. Еще раз кайнатып, фундырәң инде, и һаутаһың. Бuna кадерле достар, 295-92 безнең кызларыбызга хораударыгыз, теләктәрегез бар икән шылтыратыгыз. Шулай итеп, безнең кызларыбыз гаиләләрендә карай балалар да үстерә. Мәсәлән, Альбина торт эшләй башланың, һинең 3 бала. Шулаймы? Кемдәрде үстерәң? 2 кызыкайым бар и 1 малайым. Һөнәрең буенча кемһең? Һөнәр буенча мин зоотехник. Бына. Это высшее образование зоотехнии. Алху. Минем 2 кызым бар, 7 һәм 3 яшьлек. Үзем инженер-конструктор заводта. Бына конструкторлар шулай итеп Зефирдан гүлләмәләр эшләйләр. Конструктировать итәләр әйме. Шуңа күрә яла инде ул гөлләмәне Зефирдан. Зефирда үдегез эшләйһегезме Алху? Әйе, үзем эшләйм тоже. Алхуның нискә Зефирдан гүлләмә эшләгән күрербез әле. Бына артыбан нимә эшләйбез? Хәзер ушатып йыгандан һуң уже не тәвә эшләйдә, оформлять тәвә. Бына бидәй торыгыз без Алху менән өстәл рәхәнә барайык, ризамы? Ризамын. Зефирда ятырахагы инде бит. Әйе. Шулай итеп, бына шуны һала кызык. Алхуның атаһының исеме Рефир. Рефир. Ул эшләй Зефирдан гүлләмә. Бына шулай кызык кына. Нимәләр бар бында бына? Мин шешкеләр әзерләп алып килдем сирень. Хәзер сирень аткан шак бит инде. Әйе. Шуңа мин сирень алып килдем. Зефир. Үз кулдарың менән эшләнгән. Әйе, үз кулдан. Зефир. Зефир бу домашний зефир. Натуральный. Түгеле. Файдалы, опять-таки. Шуннан мин шешкәнең основасын букетның җыеп килдем. Хәзер шушы шешкеләрдән мин монда композиция эшләйм. Бына шулай итеп күрһәтергә буламы? Кайда утыртырга? Шпажкалар булып битендәме? Әйе, зубочисткалар. Зубочисткалар куярга була һәм Онан күрһәтәбез. Әйе, шул менә букетны мин уже основасын җыеп алып килдем. Хәзер тезәм. Шулай итеп бит тезгән арала гүзәл һүз һезгә. Без
Тортты эшләп бетте барабыз шикелле, Альбина. Бет дип һөйләйем әле, һинең эргәңдә карап утыру шул тиклем күңелле кеше эшләгәнен. Рәхмәт. Ага. Ә кремда нимәнән эшләнең? Был крем, мен яраткан кремым, это творожный сырдан крем. Хәзер ул бик популяр крем. И тәмлеле. Нык тәмле. Һәм файдалы ла килеп сыгалар әле. Ну, файдалы ла килеп сыганда, әйе. Мен вообще үземнең торттарыма тик натуральный гына продуктлар кулланырга тырышам. Ә бына үҙеңдә һөнәрең буенча зоотехник тинең бит инде. Калсам торт эшләү идеяһы килде. Әллә бәләкәй сактан ук ошо шөгыль менән ошо шөгыльде үз иткәйнеңме? Торттар бешерә торгайныңмы? Бәләкәй сакта ул торт бешергәнде ифләмәм, но бисквиттар эшлә торгайным инде, әйе. Бер тапкыр даже торт эшләгәнем, кстати, туган көнемә. Үҙеңдә туган көнеңә. Әйе, үзем туган көнемә торт эшләп кызлар сакыргайным. Булай мен торт эшләшәнем беренче кызым тугандан һуң иң беренче шул туган көненә 1 яшенә торт эшләнем инде. И бүтәле мактаннар да ичәтә мен кызып киттем. И эшләргә алдым. Шаның хатуга эшләп башланым инде. Икенче кызымма декретка киткәс. Уже беренче тапкыр хаттым. И тоже мактаннар, отзывтар китте шулай, и заказдар йылдыла. И шул һаман ташлап булмай. Эшләйм. Уже 3 ел ярым, наверное. Заказга эшләйм. Бына һәр генә мактанмагыз әле зинһарсыз. Без дә мактанып алайык әле. Шулай итеп безнең үз алһудың үз кулдары белән эшләнгән зефирдары әзер дип әйтергә була бит инде. Әйе. Бына күпме вакыт кирәк? Эшләү өчен ошондай зефирды. Был бит үзе бер осталык, буның сирре нимәлә һуң? Нисек бына ошлай сириндер эшләп була һуң? Бу зефирның составында да шикәр, агар дигән ингредиент, водорослидан аны алалар. Шуннан соң җиләк-җимештән пюре содержится. Шулай ук. Әйе, шушында. Шуны кайнатып, бутап пешерәм и насадка белән һәрбер лепестокны эшләйм, һәрбер чәчкәне создаю. Бына ошо букет гөлләмә эшләү өчен күпме вакыт китә? Ну, кичә эштән соң төнге 12-гә хәтле шушы чәчкәләрне эшләдем. Шул. Белмәйм, был кызлар балаларын карап, гаиләһен карап, сәскәләр, торттар бешереп нисек өйрәнәләрдер, мин ысынлап аптырайым. Ике кызыгыз бар бит инде, кызларга кызыкнамы, юкмы? Кызлар зурысы 7 яшьлеге кызыксына, әйе, миңа ярдәм итә, калса мин аңа экспериментировать даю инде. Әйе. Ул да минем сымак кул шөгыльләре белән Эшләргә ярата инде, эшләргә ярата, әйе, шөгыльләнә. Мин үзем дә бәләкәй чактан ук теге кул эшләрен ярата идем. Минем башлангыч укытучысы гел алтын куллы дия иде. Мөмкинме? Мин аны зефир тотып кына карайм әле, мөмкинме? Әйе, конечно. Бына кулыма әлбиттә бирсәткә кимәгәнмен. Йомшаклыгы. Исләре аның. 295 тухан 72 шылтыратыгыз, хәзер үк шылтыратыгыз. Ай, ысынлап та бына хакланган һәм карагыз. Без инде ошо гөлләмәне эшләп беткәнсез, гүзәл Альбина һүзгә бирәйек. Нимәләр эшләйгез? Әйе, безнең Альбина инде хәзер тортты әзерләп бидәргә генә калды дип утыра, шулаймы Альбина? Әйе, хәзер надпись эшләйм дә, и калган кремды уже ситенә бидәк итеп. Бына һез әйттегез, шылтыратыгыз дип, әбәдән WhatsApp-ка шул тикем һораудар, тәкъдимдәр күп итеп килгән, хәерле иртә һаумыгыз. Ошо ике һылу кызны һезнең эфирда күрүемә мин бик шатмын дип яза безнең Фәрваз исемле тамашасыбыз, егетләр һезгә сәлам әйтә кызлар. Так. Бына был тортты мин бик кызыксынып карап ултырам дигән. Бәләкәй вакытта минең әсәем дә ошондай булмагандыр инде, ошондай торттар эшләй торгайны, Альбинага карап ултырып, бала сагымды хәтерләйем дип яза был тамашасыбыз. Һәм әлбиттә кызларга уңыштар, һаулык, бәхет теләп кала. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Альбина, бына өстенә нимәләр язабызмы, юкмы? Хәерле иртә республика дип язып буламы? Мин әзерләп килдем. Әзерләнең. Әйе. Нимә дип язабыз? Хәерле иртә республика дип яза. Бына Был тоже крем. Ниндәй крем? Тоже крем-чиз, творожный, әйе, шул крем. Шоколад алып келер, курыктым, ату ката дип. Буялган хары краскага инде. Альбина яза торгансы алһау. Бында безнең был нимә ул? Бу шикәр
Құмы. Шәкәр кылмайын. Мен шушы һәрбер шешкәнем, алай бер-берсенә ябышмасын өчен шушы шекер құмына батырам. Шулай итеп мин әзерләп алып килдем студияга. Аха, өстенән һипмәйезме шәкәр кылмы? Өстенә юк сипмәйм. Бына булар ода хакланамы, юкмы? 2 атна саклана. Бозылма 2 атна. Пленка астында сакласаң, йомшак, тәмле шул килеш кала. Кадерле тамашачылар, әгәр бына кызларга хорозларыгыз бар икән, шылтыратыгыз, ядыгыз, без ятагыз, без уларга нисек мөрәҗәгать итәргә кирәклегендә ядырбыз. Бына шундай бик тәмле гөлләмә һәм торттар әзерләйләр, кызлар гаиләләрендә карайлар. Бына күрһәтәйгез асыллапта. Миндәй хоклангыз гөлләмә килеп сыкты. Әгәр якындарыгызны куандырырга теләһәгез, кызларга шылтыратыгыз, ядыгыз. Бuna был хоклангыз, был сәнгать өлгеһе әлбиттә. Ни хәлләндә безнең бына шундай матур гөлләмә килеп сыкты. Мактанагызмы? Без дә мактанаек. Альбина инде бында матур итеп симәрләп торып, хәерле иртә республика дип язып куйды. Якынлашак булалар инде. Билгеләргә калды. Хәзер инде өстәл артына утырһагыз да балалар, хөрмәтле тамашачылар, зинһар өчен WhatsApp номерына шылтыратмагыз. WhatsAppка язырга гына мөмкин. Безнең тура эфир телефоны 295-92 кызларга теләктәрегез, һорауларыгыз бар икән. Я булмаһа, бәлки һез дә өйдә бына ошондай тәмле кәстәр әзерләйһегез икән. Рәхим итеп шылтыратып безнең әңгәмәгә кушылу мөмкинлеге бар. Көтеп калабыз. Шулай итеп, кызлар, мин һорыйм әле. Ниндәй табындарга, ниндәй байрамдарга һезгә ошондай заказдар бирелә? В основном что туган көндәргә инде Туган көндәргә. В основном котларга вот бүләк итеп күсәнәс итеп алалар. Балларга күбрәк. Балларга. Шылтырату бар тигәр. Кабул итәйгә әле тәүдә. Хәерле иртә һаумыгыз. Һаумыгыз. Кайдан шылтыратагыз? Әйдәгез танышайык. Мин Маракайдан Мөхәммәдҗар бәрем. Я булам. Әйе. Кызларга Югалаһыгыз. Югалаһыгыз. Бәхетле булгандар, тәвфикле булгандар. Бәхетле булгандар. Бәхетле һәм тәвфикле булыгыз. Рәхмәт. Үзегезгә Рәхмәт матур теләктәрегез. Менә бит һезгә безнең тамашачылар ниндәй матур теләктәр яудыра, бәхет теләйләр һезгә. Әлбиттә бундай тәмле, татлыны эшләп тик бәхетле эшләр генә эшләй алалар. Бит ниндәйдер бит кәефтә булырга тиеш эшләгән вакытта. Бuna бундай гөлләмәләрне еш һорайдармы? Ниндәй байрамга шулай ук? Менә әле үткән кичә генә соңгы звонок булды бит инде. Шунда укытучыларга бүләккә шин шешкә урынына зефирдан гөлләмәләр инде. Һәм алгы бая әйткәнегез, зефир ул файдалы ла дип. Нимәнең файдалы икән? Аның вот составында агар-агар шул водорослидан алган инде. Шуның файдасы пищеварениегә файдалы, при теге дөрес питаться иткән кешеләргә дә әз генә иртән можно ашарга. Һәм шылтырату бар диләр. Кабул итәйек. Хәерле иртәләр, һаумыгыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Мин Уфа районының Миловка авылыннан булам. Әйе. Альбинага мин Инстаграмдан подписана. Әйе. Бик сокланып карап барам мин аны. 3 бала, аның су кадәре матур, су кадәре ягымлы, кызыкай. Балдагы көннәрендә дә балаларын шулай матур иттереп, үстереп, балдагы көннәрендә дә шундый матур тортлар ясап, Куандырып торган инде. Балаларын шатландырып, шулай яшәргә насип булсын. Амин. Рәхмәт. Социаль селтәрдә карап барыгыз безнең кызларды. Альбина Ханова Дорогинала яшәй һәм безнең Алху Гәрәева Өфе калаһында яшәй. Һәдәләр социаль селтәрдә табалаһыз. Бuna әйткәндәй, һезнең эшләнгән эшләрегез. Алхудың эшләре. Алхудың зефирдары. Был һезнең байрамга, мөгаен туй мәҗлесләренә лә заказ бирәләрдер. Туган көннәргә, туйга, 8 мартка күп. Мин бит уйлагайм, улар бер төрле генә була дип. Һезнең бит бunda сирень. Әллә күп. Нинди шешкә теләйләр, шундан эшләйм инде.
Тимәктеләк буен салаһыдга заказ бирергә мөмкин. Кайданы теләйдәр, шуны эшләп күрһәтәһегез, эшләп бирәһегез. Бер подснежники эшләргә куштылар, попросили. Мин подснежники эшләгән идем. Эшләйсеңме дип сорадылар да, мин эшләдем. Уларның бит һәр төрле, һәр сәскә төрлесе. Нисек кайдан фантазия килеп сыга һуң? Нисек? Белмәйм, минең кулым килешмәттер. Мин үзем бешәргә яратам, әмма ләкин был хәтлем осталык миннән килеп сыкматтыр дип. Шулай, шылтырату. Хәерле иртәләр, һаумыгыз. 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 Хәерле иртә. Нинди? Sizning передачагызны бик кутланып, дөресен әйткәндә силәгәйләрем агып китте менә ул эфирларны күреп. Безнең дә шул ук хәл. Шуның өчен миңа ни кирәк? Заказ биргән инде связь белән, телефон ашамы, ничек Альбина белән. Бына һез WhatsApp-ка языгыз, без сезгә җавап кайтарабыз. WhatsApp хәбәре һезнең экранда күренә. Рәхмәт. Шылтырату өчен һезнең нинди һорау барны без бая файдалы зефирдар турында һөйләшә башланык та. Диетла утырган кешеләргә лә тимәк ярый инде ашарга. Ярый. Кызлар үзләре лә матур гына һәмгыл гына буйлылар бит. Бына тәмле татлыны эшләгән вакытта шул тикем аша килеп китмәйме? Бына тамашасыз әйтмеште, һәләгәйләребез ага бултыра. Нишләтәһең инде? Ошо тиклем тәмле кәстәрдә ябай гына тәмле кәс түгел, матур тәмле кәстәрдә күреп. Альбина, бына бала күпме һәңгеп торырга тиеш. Нисә сәгать торырга тиеш торт эшләгәндә? Торт эшләгәндән соң где-то пропиткага 6 сәгать примерно кирәк инде. Бына ашлайтып күрһәтеп була микән? Хәерле иртә республика дип язылган. Төшеп китмәһен иң мөһиме хәерле иртә республика егетләр күрһәтә алаһыгызмы? Бына шундый тәмле матуркай килеп сыкты кызыл бәрхәт торты. Еләктең ете, кайһылай тәмле. Студияга сынлап та тәмле еттәр тулды. Альбина Ханова һәм Алһу Гәрәева безгә ошундай тәмле кәстәреннән килә. Улар балларында, гаиләләрендә карап өлгерәләр һәм заказга төрле тәмле кәстәрдә эшләй. Альбина әле безнең декрет ялында. Мин декрет. Алһу безнең эшләп тә йөри. Алһу нисек өлгерәһегез? Ул мин эштән хәлдән таеп кайтам, инде инде зефир эшләү тыю. Мин эштән йөгереп кайтам. Бу мин бит теге для души. Шуңа күрә мин үзем теләп удовольствие получаю бу эштән. Бuna Мәскәүдә, Санкт-Петербургка йөреп укыганһыгыз. Бу ниндәйдер сыгымдар, акса алу талап ителә бит. Шулаймы? Һәм бuna ул кире кайта бит нисен дигәндә, безгә заказдар килә. Өфрәлә укыганһыгыз һәм инде үзегез дә укытып йөрисегез. Мин Уфада укытам хәзерәк. Килүсләр бармы? Бар, Рәтәһегез, үзегез кайда эшләйсегез? Мин заводта конструктор булып эшләйм. Инженер-конструктор һәм Безнең һораудар да бар. Хәерле иртә, һаумыгыз, белергә мөмкин микән безнең Альбинның торттары ни саклым тора һәм Алһудың зефирдары ла кызыкһындыра дип язгандыр. Хакын һорайдар. Серме юкмы? Әйтәләгезме, нисә һумга тиклем? Бuna кызык кына һорау әлбәттә. Бuna мәсәлән, ошо тиклем торт айрым хак торырга мөмкин. Ошо хәтлеме? Инде бөтенләй айрым хак тору мөмкин. Шул ук вакытта әсәскә дип тәмле гөлләмәләрендә зурлыгына, бәрәкәтлегенә карап хактар куелалар. Күпменән күпмегә тиклем? Минеке 1400-дән килога и выше. Зурлыгына карап. Теләктәренә карап һәм кешеләрнең. Смотря нинди начинка инде, нинди крем и нисә килограмм. Әһлеке? Минеке иң бәләкәй букетлар 1000 хаклары менә шушы букет, допустим, 3000 где-то тора. Бuna кызлар, егетләр кыйбат дип ултырмагыз. Бу ысынлап та кыйбатлы, файдалы һәм сифатлы ризык. Дигәндә, минең кызым да бuna тортлар бешерә, шундай тәмле кәстәр бешерә. Ул әйтә, бuna күпме күз нурлары, йокысыз төн, талган аяктар, арыган күзләр һәм бу бешерү өчен киткән сыгымдар, улар шул хак тора. Һәм алыслар ысынлап та нык канәгатьтәр. Бuna үзегез күреп торасыз. Бу матурлык, бу тәмлекәс үзенең хакы бар. Һәм ядалар безнең Нурлин Окасаваһынан язгандар Өфе районы. Хәерле иртә дип яза безгә Разия дигән тамашасыбыз. Бuna ошундай букеттар, сәскә букеттары бүләк иткәнсә, хулыган сәскә
букетті бүләк иткәнсе тигән, ошондай файдалы һәм ашай торгандарды бүләк итһәләр яхшырак булыр ине дип теләген белдерә ул безгә. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Ысынлап та үзе бер куаныс бит. Бына алдың. Иң беренче кайфын күтәрдең бүләк итә торган кешенең. Байрамына ям өстәнең. Тәмле итеп ашаның. Һәм шылтыратып. Бик рәхмәт, Алга, бик рәхмәт, Альбина дип әйтү. Бына ысынлап та кызларга көс бирә, дәрт бирә, илһам бирә. Шулай түгелме? Әлбәттә шулай. Һәм кайфтәрде лә күтәреп. Әлбәттә, кайфтәрде лә күтәреп. Шуңа күрә, әгәр социаль селтәрдә табырга теләгән кызларда Алга Гәрәева, Альбина Ханова, бына ядыгыз безгә, без кайнис табырга икән әйтербез. Социаль селтәрдә инде хәзер һәр кемдә табып була. Бына үзегез күрдегез, ниндәй торттар, ниндәй гөлләмәләр эшләйдәр улар. Шулай итеп, кызлар, бүгенге эфирга бик тулкынланып килдек. Тулкынланып үттеме? Әйе. Юк, еңел генә. Әле куркайдым, еңел үтеп китте. Еңел генә үтте инде. Буны асылып та кидермәй үтеп китә бит. Безгә без сакыра торган кунактар һәр вакыт әйтеп куркам бит әле. Куркмаган кадәр дуслар, безнең эфирлар бына кунактар менән бергә шул тиклем еңел дә, тәмле дә, рухлы да, мавыктыргыс да булып үтә. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙең менән дә хушлашырга вакыт килеп етте. Бөгөн һеҙҙең өсөн студияла мин Гүзәл Эшкинина һәм минең һоҡланғыс хеҙмәттәшем Фирдәүс Ғәлиев эшләне. Бездә ҡунаҡта Алһыу Гәрәева һәм Альбина Ханова булдылар. Бүгенге ошо тапшырыуҙы 11:20 минуттан Башҡортостан 24 каналында ҡарай алаһығыҙ. Беҙ һәммәгеҙгә уңышлы матур ялдар теләп хушлашабыҙ. Ҡыҙҙарға рәхмәт. Һау булығыҙ.